Тапшыруны бүген дә исәнләшүдән башлыйм, дуслар. Көн сайын көннәр үткәреп, гомер итәбез. Ә менә инде гомер йомгагын сүтә-сүтә, бүген 70 яшьлек юбилеена җитешкән мөхтәрәм якташыбыз, яңа кулаткада гомер кичерүче Зәйнәп Зәкәрия кызы Абдуллинаны экраннар алдында көтәм. Чөнки махсус аңа дип язылган почтада котлау хаты бар. Үзләренең иң эчкерсез теләкләрен яраткан тормыш иптәше, әниләре, әбиләре һәм кодагысына бүген тормыш иптәше Мирзаҗан Расимович, Яңа Мастяк авылыннан кызы Лилия, кияве Илсур, оныклары Илнар һәм Альбина, Казан шәһәреннән кызы Зөлфия, оныклары Адель һәм Марсель, Иске Кулатка бистәсеннән улы Марс, килене Розалия, оныклары Айдар һәм Алина, Яңа Кулаткадан кодагысы Асия Абдулхаевна җиткерергә булдылар. Безнең яраткан әниебез, сөекле хатынын Яңа Кулатка авылында гап-гади эшчеләр гаиләсендә 6 бала арасында иң өлкәне булып туа. Тормыш дигәннәре аны артык иркәләми. Яшьтән ук ул җиң сызганып эшкә бирелә. Гаилә корып әтиебез белән безне 3 балаларын үстерәләр. Гомере буе авыр эштә, сыер савучы булып эшли. Ләкин ни кадәр генә аны тормыш диңгезе бер яктан икенче ярга этәрмәсен, ул барыбер сынмый да, сыгылмый да. Безнең өчен, балалары өчен нык тора. Шуңа күрә дә без матур балачак күреп, татулыкта, бердәмлектә үстек. Газиз хатыным, бүген синең олы юбилеең. Узак еллар дәвамында кулга-кул тотышып, авырлыкларны җиңеп үткәрергә ярдәм итеп яшәвең өчен 1000 рәхмәт сиңа, сөеклем. Мине дә, бала оныкларыбызны да җилдә тидермичә, җылы кочагыңа сыендырып, хөрмәт итеп гомер кичерәсең. Язлар ярсу булган кебек, көзләр дә сабыр була. Син дә көзге урманнардан атлыйсың сабыр гына. Пар канатым минем, гомер юлдашым, син бит минем бәхет кояшым. Нур сибәсең барыр юлларыма, дәртләндереп күңел дөньясын. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Газиз әнкәебез, ягымлы әбекәебез, сине истәлекле гомер бәйрәмең белән котлап, сүзләрнең иң тәмлесен, теләкләрнең иң изгесен, иң ямлесен әйтәсебез килә. Һәр туартар сиңа хәер-хөрмәт, бәхет, җан тынычлыгы алып килсен. Әнкәй дигән бөек сүзне хур итмәдең гомер буена. Тормыш нужасын тияп тартасың, уф Аллам арбасына. Белмәдең син ару, талуларны, гомерең узды хәләл хезмәттә. Өйрәттең син безне кичкенәдән, иң зур хөрмәт балам, хезмәттә. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам диеп, күз нурларын жәлләмичә, кайткан саен назлап, сөеп, йоклатканың өчен. Кадерле кодагый, кадерле дустым, елларың үтсә үтсен, чәчләрең дә агарсын, йөрәгең картаймасын, мәңге яшь булып калсын. Яннарыңда торсын һәрчак ышанычлы дусларың, исән саулык белән генә узсын тормыш юлларың. Кадерле Зәйнәп Зәкәриевна, сезгә яшәү өчен ышаныч бирүче, балаларына тик яхшылыклар теләп торучы нурлы йөзле әниләренә җылы теләкләрен якыннарыгыз бик матур җыр ашада җиткерәләр. Рәхим итеп тыңлагыз. Яныңа ашкынып җыел
Яшәтик кадерләп, яшәтик яратып, хөрмәтләп булгайган көн.